Шуны әйтергә кирәк, быел инде шундый кызыклы фактлардан ул 2 ил яңа безнең кушылды шушы хәрәкәткә. Ул Франция һәм Болгария илләреннән делегатлар булды. Ләкин сан ягыннан без делегатлар санын кыскарттык. Элек ул 1000-гә якын булган булса, хәзер без аны 600 итеп калдырдык. Чөнки менә безнең тәҗрибә күрсәтә, быел без 10 ел инде эшлибез имеш шушы форумнарны. Тәҗрибә күрсәтә, 600 кеше белән генә менә 600 кеше ул инде шик. Менә ул шиктән артып китүче кешеләр белән бик авыр араларны контрольдә тотырга, бик авыр һәрберсенә ниндидер фикер җиткергә һәм башкалар. 48% ир-егетләр булды инде, 52% кызлар. 120дән артык кешегә анда кызлар күбрәк. Инде яшь белән килгәндә, яшь буенча да безнең ничектер ул бер клеяга кереп, ниндидер бер юнәлеш буенча без барабыз. Безнең иң аз санлы делегатлар 30дан артык һәм 20дән яшьрәк. Нәрсәсе белән аерыла башка форумнарда, ниме? Быел менә ул секциялар гадәттә алар уза, төрле темаларга чыгышлар ясыйлар да, резолюция кабул итәләр дә, 3 пунктлы аны төп резолюциягә кертәләр дә һәм оныталар. Гадәттә шулай эшләнә иде. Ләкин бит без яшьләр башкача эшләргә кирәк. Без бит сүз түгел, без технологияны делегатлар арасында таратырга тиеш. Һәм ул фикерне җиткерә белергә тиеш. Һәм инде күрсәтергә тиеш, ничек ул эшләнә, ничек ул тормышка аша. Хокук саклау, чара уздыру һәм башкалар. Гадәттә совет инде безнең 2 ел элек сайланган советка 47 кеше кергән иде. Хәзер әле сез бик тиз интервью аласыз, мин әле өлгермәдем санап аларның саннарын. Ләкин быел безнең совет инде күренеп тора, ул күпкә компактныйрак булды. Һәм мин уйлыйм, күпкә эффективлырак та булыр. Ни өчен дигәндә, без элек ничектер зур оешма булгач, дөнья татар яшьләре форумы дип атала бит инде. Дөнья күләм булгач, без тырыша идек. География ягыннан да ниндидер оешмаларның мәнфәгатьләрен саклап калырга име. Анда мәсәлән, кирәкмәгәнгә ниндидер төбәктән сайлап куя идек. Менә булсын, географиясы булсын дип инде. Һәм башка факторларда ничектер тәэсир итә иде. Быел без ул форматтан киттек. 2 ел эчендә кем белән без һәр даим эшләп тордык. Кем үз инициативасы белән килеп, әйдәгез, мин әзер шушы оешма исеменнән советта эшләргә һәм чынлап та аны әзерләгәндә ярдәм иткән кешеләрне без шушы советның проект исемлегенә тәкъдим итәргә тырыштык инде. Әле планнар турында әйтергә иртә, ләкин инде бөтен безнең эш белән таныш булган кешеләр белә, безнең ел сайын эшләнә торган эшләребез дә бар, аларны дәвам итәчәкбез. Һәм инде сөйләштек, сентябрь ае ахырына кадәр шушы менә 3 көнлек форум буенча да тәкъдимнәр һәм инде көндәлек эше буенча да тәкъдимнәр чыгачакбыз. Һәм инде шушы тәкъдимнәр нигезендә беренчедән шушы форумда эшләнгән чыгышларны, стенограмманы, аудио һәм видеоларын әзерләп, икенче яктан менә совет әгъзалары үзләре җибәргән тәкъдимнәрне эшкәртеп, без инде алга таба менә 2 елга эшләргә нигез әзерләргә тиешбез. Резолюциягә килгәндә, ул безнең форумның төп һәм иң мөһим документларның берсе. Ни өчен дигәндә, чөнки резолюциягә безне борчыган барлык проблемалар кертергә тырышабыз без анда. Хәзерге вакытта татар яшьләре һәм гомумән татар дөньясы өчен актуаль булган мәсьәләләрне, аның чишелеш юлларын без анда кертеп калырга тырышабыз инде. Шуңа күрә мин уйлыйм, резолюция ул гомумән бу 2 көн без шушы резолюция өчен генә дип әйтә түгел, ләкин бу эшләрнең күбелеше шушы резолюцияны кабул итәргә юнәлгән. Чынлап та быел резолюция бик эчтәлекле булды, башка елларга караганда эчтәлеклерәк, зуррак, пунктлар күбрәк. Бу нәрсә күрсәтә. 2 ел эчендә, димәк, без ничек дип әйтим, ниндидер алга китеш булган яшьләр оешмаларында да, алар ниндидер мәдәни мәсьәләләр белән генә хәзер шикләнми, аларны иҗтимагый процессларда кызыксындыра, мәгариф проблемаларда, тел проблемалары, дини проблемаларда кызыксындыра. Һәм шушы барлык проблемаларны чәчми-түкми без шушы резолюциягә кертергә тырыштык. Һәм инде резолюциядан тыш без Татарстан Республикасының Президент институтын яклап калу белдерүе белән чыгыш ясадык. Шушы тәкъдимне кертеп, бу белдерүне без фақат 2 битараф тавыш белән генә бу инде әйтеп була.
bir тавыштан дип әйтеп була бу әйберне кабул иттек менә шушы белдерүне. Безнең менә команда җыелды. Андагы яшьләр фикерле, андагы яшьләр позицияле. Ул беренче менә пленар торышның беренче ишаны күрсәтте. Күп глобаль һәм күп кенә менә татар халкының шундый нервысы ачылып име, анда менә пульсында бармак тотып торган яшьләр күп. Һәм аларның үз фикере дә бар, позиция дә бар, һәм ул позицияны җиткерә дә белә алалар. Шуңа күрә мин уйлыйм, бу эшкә без ныклап тотынырбыз. Һәм инде аның ниндидер җитешсезлекләр, ниләре булса да, ул техник рәвештә чишелер дип уйлыйм.